Әкбәр. Инна лилляһи ва инна иләйһи раҗиун. Әй Раббым, укылган җеназа гыйбадәтләребезне кабул әйләп, Әмир Равил улының рухына ризык булып барып ирешүендә насыйплардан әйлә. Бер кул белән теге әнә җегетнең кулыннан алырсың. Бисмилла. Әй Раббым, һәр барчаларыбыз да мөбарәк урынга җыелышып, Әмир Фәнил улын мөбарәк урыннарда дәфен кылып, Раббым, изге аның рухына догалар белән кулларыбызны күтәрдек, күтәргән кулларыбызны буш кылмасаң иде. Әй Раббым, шушы гаиләгә Раббым Аллаһ сабырлык бир, түземлек бир, Раббым. Кина газабән-нар, бирахмәтикә я әрхәмәр рахимин. Амин. Аллаһу әкбәр. Большое спасибо всем, кто меня поддерживает. Спасибо нашему поселку Константиновке, потому что все отзывчивые ребята, все соседи. Всем большое спасибо, что меня так поддержали. Я бы, наверное, с ума сошел, если бы не все наши друзья, мои друзья, коллеги, бывшие по работе. Спасибо вам всем. Әмир бик тыйнак малай иде, сабыр, тыйнак. Әти-әнисен бик хөрмәт итәдер, әнисен бик ярата. Кечкенәдән бик энесен үстерде инде, энеләренә булышты. У нас дети вместе выросли. Вместе мы с 2-3 лет даже, вот то, что уже они могли вместе даже на улице гулять, они с этого возраста рядом были. Все дни рождения вместе. Ну, просто рядом выросли. Это человек, на самом деле, такой, что вот с кем будешь спокойно, с кем у тебя ребенок дружит. Очень хороший, тәрбияле, акыллы бала иде. Поэтому очень жалко. Очень жалко, потому что, ну, на самом деле, очень хороший мальчишка. Вот скажешь. Большое горе родителям. Всем желаю беречь себя, беречь своих близких, родных. Многое, может быть, прощать, потому что вот одним днем случилось, и думаешь, зря поругал, зря что-то сделал, а сегодня этого ребенка нет. Ну или что-либо. То есть поэтому как-то так.